Безнең халыкта изгелек эшләдә суга сал дигән әйтем бар. Бүгенге көндә хәйриячелек белән шөгыльләнүчеләр шактый. Хәйрия фондлары, волонтерлар санап бетергесез. Кем ничек булдыра, шулай ярдәм ит ала. 19 апрельдә Пирамида залында яктылык марафоны дип исемләнгән хәйрия концерт туры башлана. Чара турында тулырак бүгенге кунагыбыз Татарстанның ат казанган артисты, автор башкаручы Илназ Сафиуллин сөйләр. Илназ, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле иртәләр, Айзилә. Барчагызга да хәерле иртә. Әйе, менә бүгенге көндә, хәзерге вазгыятьтә дип әйтик, күңел бигрәк тә инде яктылыкка омтылганда, өметкә уралганда, сез нә шундый яктылык марафоны игълан иткәнсез. Бу нәрсәдән гыйбарәт? Әлеге марафонның төп асылы инде, сәбәбе ни өчен дигәндәй, бүгенге көндә Чувашия Республикасында, Батыр районында бик матур татар авылы бар, ул Кызыл Шишмә дип атала. Ул үзенең шәхесләре белән, үзенең табигаты белән, халкы белән дан тоткан авыл. Һәм инде анда бүгенге көндә мәктәп торгызыла. Мәктәп төзелә һәм элекке мәктәпне яңарталар. Һәм инде мәктәпкә өстәп яңа корпусын төзиләр. Шулай ук Сәләт Батыр яшьләр үзәген шулай ук төзиләр шунда. Һәм инде менә шушы изге эшкә үзебезнең өлешебезне кертик дип, без дә артистлар, партнерлар белән берлектә менә шушы концертны, яктылык марафоны концертын оештырырга булдык. Аеруча шундый изге айда, апрель айында бит инде билгеле Рамазан айында миңа калса күпчелек халыкның, кешенең күпчелек менә шундый хәйриячелеккә ярдәм итүгә тартылышы булырга тиеш. Һәм аеруча бүгенге җиңел булмаган заманнарда ярдәм турында онытырга ярамый. Һәм инде менә шушы әлбәттә яңа мәктәп бинасы торгызу әйбит. Ул миңа калса яшьләр өчен уку-укыту системасы өчен генә түгел, әлбәттә үзебезнең туган телебез, татар телебезне үстерүдә бик зур әһәмияткә ия әлеге чара. Һәм инде яктылык марафоны концертына килгәндә, анда бик күп артистлар катнашачак, әле санап узармын, Алла бирсә, һәм һәр килгән тамашачы әлеге концертка ул үзенең өлешен кертәчәк. Билет алып килгән тамашачы ул инде үзен хәйрияче дип атый ала, саный ала. Менә шул. Димәк, изге айда бердән булыйк һәм инде шушы изге эшкә бергә кушылыйк дигән теләктә. Әлбәттә. Яктылык марафонын башлап җибәрәбез. Беләсезме, менә бу исеме дә бик үзенчәлекле марафон дигәндә, менә без минем битенә бик популярлашып китте әлеге сүз. Социаль челтәрләргә генә игътибар итсәк, бик күп артистлар төрледән төрле марафоннар оештыралар. Менә сезнең яктылык марафоны дигәндә, димәк инде бу изге эш дәвамлы булачак дигәнне аңларга кирәк, әйеме? Амин, шулай булсын, шулай дип өметләнеп калабыз. Социаль челтәрләрдә ул теге диета марафоннары, төрле акча эшләү марафоннары һәм кызганычка каршы күп кенә алдаулар бар. Шулай бит акчага бөтен нәрсә бәйле. Инде менә бу яктылык марафоны ул изге эшкә бәйле һәм әлеге марафонның нәтиҗәсе ул күзгә күренәчәк. Аны һәр кеше үз күзе белән күрә алачак. Концерттан башлап һәм инде менә шу концерт аркылы кергән ярдәм аркылы менә шушы Алла бирсә Кызыл Шишмә авылында үстереләчәк, торгызылачак, күтәреләчәк яңа мәктәп бинасының шундый матурлыгы күренәчәк. Бүтән халык күрәчәк аны. Аның нәтиҗәсе бар. Бүтән марафоннардан айырмалы буларак. Артистлар составына да күз салсак, мин афишаны бәлки күрсәтеп тә алырсыз. Тагын бер күрсәтеп алыйк афишаны. Афиша ул менә билетлар кассаларында инде билетлар сатуда. Анда да күрә аласыз афишаны. Ул да булса инде өлкәннәрдән башлап җибәрәм. Римма апа Ибрагимова катнашачак, әтием Зиннур Сафиуллин киләчәк. Аннан башка минем коллегаларым, дусларым ул Раяз Фасыйхов, Айгөл Хәйри, Гүзәлия, Эльмира Калимуллина, Эльмир Низамов, гафу итегез, Айдар Сөләйманов һәм башка бик күп артистлар катнашачак, үз өлешләрен кертәчәкләр. Әлбәттә, үзем дә булачакмын. Һәм шундый жылы
матур, жанлы концертка рәхим итегез дип шакырып каласым килә 19 апрель Пирамида концертлар залында. Әйе, барлык тамашачыларыбызны чакырып калабыз әлеге матур хәйрия концертына. Нәкъ шулай. Сәләт оешмасына 94 елда нигез салына, сез Илназ инде әлеге хәрәкәттә 98 елдан башлап дип әйтергә була. 98 елда мин әле 7 класс иде минем. Фестивальгә килеп кенә киттем. Мәктәп белән татар гимназиясе белән 2 көнгә генә ул вакытта изге биләр җирендә һәм ул вакытта тулайым алганда аңламадым. Инде 2002 елда 10 сыйныфта укыганда бала буларак шулай ук килеп, сәлкеш буларак бөтенләй күмелдем әлеге дөньяга һәм ул вакыттан бирле сәләт балалары, сәләт минем беренче тамашачым булды. Сәләттә беренче җырларымны иҗат итә башладым һәм җырларны тәкъдим иттегез. Ул вакыттан бирле минем сәләттән киткәнем юк, китәсем дә килми һәм мине җибәрмиләр дә сәләттән. Һәр вакыт шулай булсын. Сәләт менә ул вакыттагы сәләт һәм хәзерге сәләт әлбәттә инде монда җир белән күк аермасы дип әйтергә була. Монда инде һәр вакыт үсештә бит ул сәләт. Төрледән-төрле кызыклы проектлар һәм инде җәй җитә бит инде Илназ. Шулай. Яшьләребезне чакырабыз. Технологияләр үзгәреп тора, ләкин сәләтнең җаны шулык. Шакырып алабыз, әлбәттә ул сәләт бит инде үзенең аланнары белән, үзенең лагерьлары белән һәм проектлар белән дан казанган шундый оешма, әйтик, башлап җибәрәбез шулык. Биләрдә уза торган грандиоз фестивальдән әйбит, аннан башка Сәмрух премиясе, Әйдәманнар мәктәбе, Бикафес дип аталган шундый иҗат фестивальләре узып тора һәм мин атап узган проектлар ул бары тик кечкенә генә проценты. Һәм иң мөһиме, татар яшьләренең, татар гына түгел, тулайым алганда яшьләрнең потенциалын, сәләтен ачып җибәрә торган шундый искиткеч матур мөхит, искиткеч матур оешма, кайда балалар аралашалар, дусларын табалар һәм инде үзләренең менә төп юлларын билгели алалар.